Язучы Янбай Хаматовтың тууына быйыл 100 ел. Ошоңайдан Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Республика милли китапханаһында 14 февральдә түңәрәк көтелүдә. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Тарихи романдар авторы, Эстер Язучылар союзының Шулай Салат Юлаев исемендәге дәүләт премиялары лауреаты. Янбай Хаматовтың мирасы турында язучының янсәре Республика венерология диспансеры баш табибы урынбасары, тәрҗемәсе һәм иҗади проекттар авторы Алһу Хаматова Мәхләшәвев һаумыгыз алганнарына. Шулай итеп күренекле язучының янсәре булу ул зур җаваплылыктыр. Бу бала сактан һидеп үстегезме ошо җаваплылыкты? Олатай минең өчен беренчедән бәттән әлбәттә олатай гына ине. Ядысы һәмәк мин уны һидмәнем. Шул тану хоңрак килгәндер. Аңлау хоңрак килгәндер. Аңлау хоңрак килгәндер. Амына бөтен таныштарыбыз, аралашкан кешеләребез, улар әдәбият дөньяһыннан иҗади кешеләр булды. Шуның өчен олатайдар шундай булырга тиеш тә дип күргәнмендер бала сагымда. Ә нинди ине ул шундай булырга тиеш дип әйтәһегез? Йомшак күңелле? Гел эшләп ултырган, гел өстәл артында бер буш минуты ла булманы уның. Һәм ниндәйдер икенче олатайдар пенсияга сыгып, анда балык тотып, телевизор карап ултырган олатайдар турында ишетһәм аптырай торгайным. Чөнки минең олатаем ул бер буш минуты булмагас, гел эшләп йөргәс, я бакса эше менән мавыккас, я ядау эше менән мавыккас, олатай шундай булырга тиеш дип уйлагайным. Ә уның әсәр ниндидер әсәр язган исләйһегезме? Мин бала сакта бер яшь тулгас, әсәем эшкә сыкты. Әсәем дә эшләп йөргәне, атаем да эшләп йөргәне, олатаем үзем тәкъдим итте, бала менән мин ултырайым дип, барыбер өйдә ултырам, барыбер бер кайда сыкмыйм, шуның өчен баланы үзем карармын дип. Һәм олатай кызы инде тимәк. Менә 1 яшьтән 4-кә тиклем 4 яшьтә инде балалар баксасына киттем. Мин олатай менән булдым. Олатаем бик хәстәрле олатай ине, үзен нянь дип әйтә ине. Һәм вакытында ашатып, вакытында тышка йөртеп, вакытында йоклатып бик һәйбәт караны инде мине. Мин дә үз ягымнан бик тыңлаусан, тыныс бала булганмындыр, чөнки икенче үземдә нисектер һәйбәт тотмаһам, олатай минем белән ултырмас ине. Бер бүлмәлә ул үзенең кабинетына диванга ултырта ине, уенчыктар бирә ине һәм шып-шым гына, уңа камасауламаенча уйнап ултыра ине. Һәм менә шул елдар ул күбрәк олатаем Төнья кымырдары романын язганда булгандыр, һәм шул әсәр бергә язганмын дип уйлаганмындыр. Һез олатайыгызның илһамы булганлыгын әйтергә мөмкин түгел. Камасауламаһам ярый инде. Әлбәттә, шулай була ала. Үзегез касан олатайыгызның әсәрләре белән таныштыгыз? Олатаем әсәр язганда ул бөтен сюжетын, композициясын, геройдарын башында тотты. Башта язганда түгел, материал өйрәнгәндә архивларга һәм шул әсәргә тотынганда бөтен гаилә шул әсәр турында белә ине. Чөнки иртәнге аш вакытында, киске аш вакытында берәй баксага юлда сыкһак, гел шул әсәр турында һөйләй ине. Һәм шул әсәрләре менән иң бәләкәй сакта танышмын. Инде укый башлагас, мәктәптә укый башлагас, инде китапларын укый башладым. Өлесәйгә турында беренче сәгать әйтәгез, чөнки барыбер да язучы хатын ул барыбер да айрым һөнәр дип әйтергә мөмкин, айрым профессия дип әйтергә мөмкин. Өлесәем бик тугры хатын ине, бик уның ярдәмчесе ла, чөнки өлесәем күпселек китапларын урыс теленә тәрҗемә итте, подстрочный перевод дип, унан Мәскәүгә инде урыс язучыларына ибәрәләр ине, улар эшкәртеп сыгаралар ине. Һәм мин бәләкәй сакта аптырайым, олатаемның Мәскәүдә сыккан китабын асып караһам, анда Виталий Василевский, Илзар Мальцев дигән тәрҗемәчеләр тора ине. Мин аптырайым, улар башкорт телен беләләр. Беләләр икән. Ул ысынлап өләсәем барысын да тәрҗемә итә ине. Һәм кай сакта безнең өйдә бер якта олатаемның машинкаһы ишетелә ине, икенче яктан өләсәемнең менә икәүләп машинкала басып, менә шундай кызык мөхит булды. Һәм өләсәем гел кәңәшче лә булды. Олатаем теге китаптың сюжетын уңа һөйләп бетмәенчә,
тынысланмайны. Шуның өчен Лөсем теге барыһын тыңлап, барыһын кайдалар. Кәңәшсә дә тәнкыйтьселә булган. Тәнкыйтьселә, ие. Бuna мөхиткә килгәндә, ул вакытта әлеге вакытта башкорт әдәбиятының классиктары булып танылган язучылар баралар икән, аралашкандар, айрым бер мөхит булган, шул турында искә төшереп китәгез. Кемдер менен айрылса якын аралашты Хаматовтар гаиләһе? Башкортстанда бик һәйбәт урын бар инде. Аклан дигән язучылар союзының касабаһы. Китаптың адагында мотлак Аклан дигән күп китаптарның адагында Переделкин, Аклан, Өфе дип язылган атаймдан. Ул Акланды бик яратты. Яз көне кайда март-апрель айында бидан да бара инек һәм ярты ел дигәндә октябрь айында кайталар инде. Һәм монда күп язучылар яшәгән, мәсәлән, Назар Нәжмиев, Гамат Набаев, безнең күрше Гайса Хусаинов, Хаким Гиляжев, онда ел буена яшәгән олатай, моның белән аралашырга бик яратты. Гилмдар Рамазанов, Кис, мотлак булар, сыгып, урам буйлап йөреп, осрашып, һөйләшеп, кайдалар бәхәсләшеп торалар инде. Шундай бик кызык күренеш язучылар исән сакта әле. Анан әзерләп инде китә башландылар. Моңһоланып китте Аклан, ләкин моны искә төшергәндә бик тыгыз аралашып, бик йылы әдәби мөхит булган инде. Шуга бәлки һез үзегез дә әдәби мөхиттән алып китмәгәнһегездер. Һөнәрегез буенча табиб булһагыз да, һез дә шулай ук төрле иҗади проектлар алып бараһыгыз. Тәрҗемә эшенә гомумән ошо иҗади мөхиттән кире кайту дип аңларгамы, әллә китмәдегезме гомумән ул мөхиттән? Минеңсә, ул кызымның тууы минең өчен ниндәйдер этәргес булгандыр. Чөнки кызым тууга, суны мотлак башкорт телендә генә өйрәтергә булдык һәм уның шул мөхитте хаклар өчен бөтен нимәне башкорт телендә эшләдек. Телевизор БСТ каналына караны, Сәнгелдәк, Тамыр тапшыруларын, онан һуң бөтен китап нәшриятында сыккан бөтен яңа китаптарда һатып алдык һәм бер вакыт кызымның билдәле ниндәй рус, сит ил китаптарын, әкиятләрен белмәвен аңланым. Һәм мин аңа дөнья классикаһын эзләй башланым, тәрҗемәләрен эзләй башланым, бөтен китапханаларга язылып. Ләкин мин таптым белмәсән мажараларын һәм Алсәскә Гөлнур Якуповның тәрҗемәһе. Шуны гына таптым да инде үзем тәрҗемә итәргә булдым. Мин берәй матур бизәлгән китапта ала идем һәм кызыма шунда ук тәрҗемә итеп укыйным. Бер вакыт ялкытты шулай уйлап утырга, шуның өчен бер дәфтәргә тәрҗемәһен язып куйдым да, шул дәфтәр буенча укыдым. Онан һуң әсәем дә тәкъдим итте, бәлки кызым өчен бер китап, айрым китап эшләнем мин. Шарль Перро әкиятләрен тәрҗемәгез инде. Шарль Перроны үз әкияте кызым өчен генә бер китап һәм әсәем тәкъдим итте минең курсактарым күбейне. Менә шул курсактарны киендереп, ниндәйдер сәхнәләштереп, фотога төшереп, менә шундай иллюстрациялар яһарга, фотога төшереп. Шул китапты бастырдым инде. Анан һуң Дина Талхина шул китапты күреп, һин кызыңды хан кызы һымак инде, кызыңа бер китап айрым сыгараһың, калган балалар да шуны күрһендәр дип нәшриятка алып барырга тәкъдим итте. Анан һуң бул эш миңа үҙемә лә оҡшап китте. Анан братья Гримм әкияттәрен тәрҗемә иттем, шулай иллюстрациялар яһаным. Өсөнсө китап бул Алсәскә, анда инде Гөлнур Якуповның тәрҗемәһен кулландыгыз. Ул өс телдә сыкты, инглиз телендә, рус телендә һәм башка телендә. Атайыгызның машинкала дөнья камырларын язган сакта тыңлап утырганыгыз бушка үтмәгән, димәк, иҗади мөхиткә яңдан сумгандыр. Буна һеҙҙең алдығыҙҙа китап күрәбеҙ. Был язучының юбилейына сығарылған. Был Латайымдың автобиографик әҫәре. Ул беренсе тапҡыр китап булып сыға. Элек ул журналда ғына айырым-айырым бүлектәр булып сыҡҡайны. Уна беренсе тапҡыр 100 йыллығына китап нәшриәтендә шундай матур итеп биҙәп был китапты сығардылар. Был китап 3 бүлектән тора, 3 китаптан бала сағы тураһында, анан комсомолда эшләгән ваҡыттары һәм 3-нсе киҫәк ул тулыһынса әҙәбиәт эшенә башланган.
Һәм язучының 100 еллыгы уңайынан республикала төрле саралар тәйдәге шулар турында һөйләп үтәйек. Беренчедән 10 февральдә күргәзмә асыла Милли әдәбият музеенда. Милли әдәбият музеенда, ул Гафури йортында, онда күргәзмә фонда һакланган уның әйберләре буласак. Уның машинкалары инде. Төрле тәсираттар. Өлесем үз вакытында аңа күп әйберләр тапшырган, шуларда күргәзмә һәм ниндәйдер рукопистар, китаптар. Үзем әле кызык, мин дә унытканмын, өлесем нимә бергәндер. Барып күрергә мөмкин. Шулай бит. Ул Гоголь урамында урнашкан Мәҗит Гафуриның йорт музеенда барып күрергә мөмкин, димәк. Республика милли китапханәһендә түңәрәк өстәл, онда кемдер катнаша ала? Һәр теләүсе бара аламы? Онда теләүселәр килә ала, рәхим итегез. Булай онда төрле әдәбият белгечләре, язучылар союзы, китап нәшрияты вәкилләре, төрле китапханалар һәм милли әдәбият музейлары катнаша. Шундай зур гына түңәрәк өстәл булырга тиеш, онлайн кушылырга мөмкин. Икенче өлкәләр кушылырга тиеш китапханалар, Силәбе өлкәсе, Оренбург. Шундай кызык булырга тиеш дип уйлайм. Әдәби түңәрәк өстәл килеп сыга шунда. Тагы ла нинди саралар билдәләнгән язучының 100 еллыгы уңайына? 100 еллыгына ел башында гына булды ва бетте түгел бит инде, шулай. 100 еллыгына әзерлек ул былтыр башланды инде. Айгиз Баймухаметов менән Язучылар союзының рәисе менән бик теге бәйләнештә былтыр башландык. Аралаштык. Белорет районында ла хакимияте менән гел аралашабыз. Мәсәлән, Белорет районында март айында анда төрле саралар үткәрелә. Мәсәлән, гимназияла, Кала Башкорт гимназияһы Яныбай Хаматов исемен йөрткән гимназияла Хаматов укулары башлана, анда күп конкурслар, бөтен республика укытучылары катнаша ала. Уннан һуң мин музей асырга тырышырмын. Шул ук мәктәптә музей кабинет, анда күп олатайымның мебель, әйберләрен, китаптарын ебәрдем. Шуны Алла боерһа, шуны асырбыз. Һәм тагын ниндәйдер күргәзмәләр, китапханала очрашулар. Һәм тагы ла Яныбай Хаматовтың юбилеена арнап айрым конверт сыккан, шулай бит. Мин әйтәм инде, Айгиз Гизатович яшь итәкче буларак һәр вакыт ниндәйдер яңа кызык идеялар тәкъдим итә. Менә шул конверт презентацияһы 10 февраль итәннән һуңга милли китапханала булырга тиеш. Анда бөтен Рәсәй күләмендә сыккан конверт, Рәсәй почтаһы вәкилләре лә килергә тиеш. Шундай зур акция көтелә, димәк. Зур рәхмәт һеҙгә язучының ижадына, уның мираҫына шундай иғтибарлы булғанығыҙға һәм беҙгә уның ошондай автобиографик романын еткергәнегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, язучы Яныбай Хаматовтың ижади мираҫы тураһында Республика тире-венерология диспансеры баш табибы урынбаҫары, тәржемәсе, ижади проекттар авторы Алһыу Хаматова һөйләштек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт.